Hürmetli Башкортстан 24 телеканалы Өфі районының Дмитриевка ауылында яшәүсе Фәрит һәм Сәйдә Шиһаповтарның бергә яшәүләренә бұл көндәрдә 45 ел. Тату гаилә 1977 елның 9 сентябрендә Өфі қаласында барлыкка килә. Бұл иттәлекле вакыйга Фәрит Мөдәррис улының һәм Сәйдә Әмир кызның Өфеләге 3-нче ханлы төзелеш трасында бергә эшләп йөргән вакытларында була. Гаиләле бер кыз, 2 малай туа. Эльвина кызлары бүгін Чесноховка ауылында яшәй, ире Николай менән 2 ул тәрбияләйдер. Олы улдары Айрат, килендәре Лариса менән гаилә корган. Айрат атай менән әсә һөнәрен һайлап төзүче булып эшләй. Үзенең бәләкәй генә оешмаһы бар. Икесе улдары Айдар да гаиләле, ул да төзелеш эшендә. Килендәре Руфина гаилә усагын ялатып, 2 бәләкәй улдарына мөмкин тиклем күбрәк вакыт бүлергә тырыша. Әйткәндәй, Фәрит Мөдәррис улы хәзер инде күп елдар безнең телерадио компанияның тәҗрибәле столеры. Коллективта ихтирам һәм олы хөрмәт казанган кеше. Фәрит агай менән Сәйдә апай Шиһаповтарды был иттәлекле байрамдары бергә яшәүләренә 45 ел тулу менән балалары, килен һәм кияүдәре, барлык тугандары, якындары, дуслары һәм дә безнең телерадио компания коллективы ихлас котлай. Был теләкләрне yetkirүчеләр уларга озайлы һәм бәхетле гомер теләп, матур гына бер музыкаль сәлам дә юллай. Рәхим итеп тыңлагыз. Кояш булып балкып кердең син минем күңелемә. Инде ничә еллар без синең белән икәү бергә. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Буйга куып җитте инде үсеп безне балалар. Насыйп итсен Ходай аларга да бәхет шатлыклар. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Тормыш булгач булгандар инде төрле чаклардан. Сабыр була белдең син язмыш безне сынаганда. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем.